Хәерле көн, Татарстан! Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! Бүген 10 август, сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме Күтәренке кәеф, матур көн теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кереп калган, шул турыда кыскача булыр. 521 ел элек су сәяхәтчесе Диего Диаш тоткан курсыннан читкә китеп, ялгыш бер җиргә килеп төртелә. Бу Мадагаскар утравы була. Диаш Европага әлеге утрау турында беренче булып мәгълүмат алып кайта. 1793 елның 10 августында Париж Лувры тамашачылар өчен беренче тапкыр күргәзмәләр залы булып ишекләрен ачып җибәрә. Баштан бина Сена елгасының уң як ярында ныгытма буларак салына. Язучы Рабит Батулланың бүгенге сүзе милләте белән татар булып, бездән чыгып, чит төбәкләрдә яшәп иҗат иткән, анда дан казанган ватандашлар турында булыр. Аның фәлсәфи фикерен тыңлап китик әле. Әссәламегаләйкем, хөрмәтле туганнар! Вәгаләйкем әссәлам! Арулармы сез? Менә бер фәлсәфә куертып алыйк әле без. Эфирда, әйтик. Мәсәлән, э, талантлы кеше, татар кешесе талантлы кеше, әйтик, Рудольф Нуриев. Бөтен дөньяга хезмәт иткән. Татарга хезмәт итә алмаган. Чөнки ирек бирмәгәннәр. Ул калырга мәҗбүр булган. Әйтик, мәсәлән, Чыңгыз Әхмәров дигән рәссам Үзбәкстанда. Татар кешесе. Ә тегендә бөек рәссам санала бит. Ә без аны үзебезнеке саныйбыз. Аларны бик күп санап бетергесез булыр иде. Әзербайҗанга хезмәт иткән җырчыларыбыз бар бит. Кыргызстанга, Төркмәнстанга кино эшләп биргән кешеләр. Үзебезнең кино юк. Менә шушы турында сөйләшмәкче булам. Менә аларны э, күтәрергә кирәктер дип уйлыйм мин. Чөнки әгәр дә ул монда мөмкинлек булса, хезмәт иткән булыр иде. Тегендә мөмкинлек табып, чит халыкка хезмәт иткән, чит кешегә, арттарак калган халыкларга хезмәт иткәннәр. Ә күпме безнең име Назар Нәҗми, башкорт шагыйре. Мостай Кәрим атасы да, анасы да татар, башкорт шагыйре, башкортка хезмәт иткән. Күпме Башкортстаннан килгән менә мондагы бик күп кенә нәкъ Исәнбәтләр, Еникиләр, бит Башкортстан җирендә тәрбияләнгәннәр, татарга хезмәт иткәннәр. Менә Латиф Хамиди дигән бер шәхес бар безнең. Гаҗәп кызык композитор, музыкант. Ул монда Казанга да белән дә бәйле. Ул бит чынлыкта казах вальсын Казанда яза. Казах вальсы. Ул Казан вальсы дип аталган булыр иде бәлки. Шул кадәр матур вальс. Ә менә үзенең бер талант почмагын ул инде тугандаш халыкка бүләк иткән. Менә син ни өчен Татарстанга хезмәт итмәдең, чит республикага хезмәт иттең дип без аларны шелтәргә тиешме, шелтәләргә тиешме? Әллә мактарга тиешме? Бу бәхәсле мәсьәлә, әлбәттә. Менә Латиф Хамиди дә шундый язмышлы. Ул бит гаҗәп талантлы композитор. Әйтәләр инде, сөйлиләр теге кешенең сүзенә ышаныргамы, юкмы дигән шикелле. Имеш тә Казанда аны кабул итмәгәннәр. Шуңа күрә ул Казахстанга барып киткән, күчеп киткән диләр. Бәлки, бәлки сыеша алмаганнардыр, чөнки монда композиторлар шактый күп. Сыеша алмаганнардыр. Ә сыеша алмаса, ул башка халыкка хезмәт итәргә тиеш. Төрки халыкка, мөселман халкына. Миңа калса, алар мәҗбүрән дә мәҗбүрлектә калырга мөмкин. Ә менә Хәлил әкәләр бит Күзбәккә фильмнар эшләп бирделәр. Теге Шакал Рабата дигән фильмнәре дә Хәлил әкә дә төште име. Алар шул ук үзбәк халкының да сәнгатькәрләре. Латиф Хәмиди казах халкының да, татар халкының да сәнгатькәре. Менә шушындый ниндидер бер моңсулык бар инде менә бу темада. Ниндидер моңсулык бар. Инде үз илеңдә хезмәт итә алмасаң, башка халыкка хезмәт ит дигән бер шигарь дә килеп чыгарга мөмкин. Бәхәсле әйбер, әлбәттә. Менә Латиф Хәмиди үз туган җирендә вафат була алмады, ул инде Казахстан җирлегендә җирләнгән. Хушча калыгыз, исән-сау булыгыз. Без туры эфирда эшлибез. Көннәрегез хәерле, матур үтсен дигән теләктә калып, тапшыруыбызны дәвам итәбез. Тәэсир татарча видеороликлар бәйгесе чираттагы җиңүчеләрен билгеләде. Бүген шуларның берсе, Сөембикә журналы хезмәткәре Чулпан Галәхмәтова студиябезнең кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Чулпан. Хәерле көннәр, Эльза, хәерле көн, Татарстан. Чулпан, менә сезнең иҗади төркем иҗат иткән ролик, Сөембикә журналының мультимедиялы проекты. Әйе, без бу ролик безнең бер ел инде гамәлдә һәм безнең YouTube каналында халыкны җәлеп итәр өчен менә шундый ролик уйладык, таптык һәм ул ике зур мәйданны били. Ул басма матбугатта, басма вариантта да бар журналның һәм YouTube сайтында да. Менә күрсәтеп булыр микән? Текстта без геройның фикерләре белән бүлешсәк, ә YouTube'та без аның белән блиц сораштыру алып барабыз. Әйе, әйе. Хәзер әйдәгез менә тамашачылар белән бергә шул сезнең җиңгән видео эшегезне карап китик әле. Догадан. Табигатьтә йөрү, музыка тыңлау, балалар белән аралашу. Дуслар, тугры булсыннар иде. Куркырга кирәк, ләкин дәрәҗәсен белеп. Эдуард Шахов белән. Беркайчан да кешелек сыйфатларын югалтмаска тиешле кеше. Менә Булатны без күреп киттек шушы видео язмада һәм аның белән әңгәмә журнал битләрендә дә басылып чыга. Әйе, менә ул менә шундый макетта э, чыкты. Чыга э, видеороликта, димәк, без э, Булатны динамикада төшерсәк, ә монда фотолар. Безнең без бу команда эше. Без монда өч кеше эшлибез. Мин, фотограф Анна Рахами һәм оператор Фәнис Садыков. Һәм Менә шу 4 сәгать дәвамында без фотосессия дә уздырабыз, интервью да алабыз һәм видеоролик та төшерәбез. Һәм ул шуның хәтле җиңел бара, һәрбер герой әйтә инде, моның хәтле җиңел, җиңел интервьюны, моның хәтле күңелле итеп безнең әле интервью биргән юк иде дип үзләренең дә күзләре янып китә һәм без дус булып калабыз. Менә шуның хәтле дуслашабыз 4 сәгать эчендә. Һәм миңа калса ул халыкка да кызык. Менә ачтың, укыдың һәм менә монда QR кодына куеп телефонны, хәзер бит инде заман, заманча QR кодка телефонны куябыз да, шунда ук аны динамикада да карый алабыз, аның сөйләшүен тоябыз, аның жестларын күрә алабыз, әйме? Үзегезгә кайсы формат якынрак? Мин, әлбәттә, басма матбугатта эшләгәч, басма варианты күбрәк ошый, э, чөнки минем э, әңгәмәм һәм мин анда геройны күбрәк ачырга тырышам, аның фикерләр, фикер йөртешен күрсәтергә тырышам. Ә видеороликта ул инде анда драйв дип әйтикме соң инде, әйме, э, динамика, жест белән булгач инде, анда ул башка төрле ачыла, хәтта ул яңача ачылып та китергә мөмкин, хәтта аның яңа талантларын да ачырга мөмкин. Без менә без Филүс Каһиров белән эшләгән идек шундый проект. Шулай интервью алдык, фотосессия төшердек, видеороликлар төшерә башладык та. Яшерен талант ачылды, ул пародист икән. Әйе. Ә сез белми Ә без идегезме? белми идек, без аны ачтык дип саныйбыз. Ә менә сез инде белгәнсез. Концертларда чөнки очрашырга туры килгәндә, ул инде бу сәләтләрен күрсәтә. Сәхнә артында анда артистлар барысы да беләләр аның әлеге талантларын. Әйе, менә сәхнә артында йөрмәгәч, без белми идек, кызганычка каршы. Әмма без аны халыкка чыгардык һәм аны халык та э, бик теге яратып кабул итте инде. Әйе, үзенчәлекле. Тере булып, әйе, чын булып э, ачылды. Ага. Э, чыннан да инде әйтеп киттегез, тамашачыны, укучыны күбрәк җәлеп итер өчен эшләнгән бу проект дидегез, шулай бит? Ә тамашачыны, укучыны чыннан да бүгенге көндә җәлеп итү авырмы, Чулпан? Менә сез журналда э, эшләгән журналист буларак ничек дип җавап бирер идегез? Әлбәттә, хәзер бит инде социаль челтәрләр бик күп төрле, әмма интернет заманы, э, чынлап та тамашачы, э, укучының игътибарын алып торыр өчен, үзеңә генә карап торыр өчен чынлап та бик авыр. Э, шуңа без менә шундый төрле алымнар кулланабыз. Менә менә бу проектта да видеороликта ул, әмма ул без анда яшь иҗат әһелләрен таныштырабыз. Моңынчы Сөембикәдә чыкмаган геройларны чакырып, алар белән таныштырып, алар белән син дип әңгәмә корып, үзебезчә сөйләшәбез. Ул укучыга да аны якынайта беренчедән. Һәм икенчедән, менә шул видеороликта да ул чын дип күрсәтә һәм икесе белән бергә алып баргач, ничектер тулы бер-берсен тулыландырып, тагы да кызыклырак була башлый. Әлбәттә, укучыны җәлеп итәр өчен һәм игътибарын тотып торыр өчен иң беренче тел кирәк. Бигрәк тә ул журнал өчен, журналда әгәр дә синең телең матур, төзек җөмләләрең һәм мантыйгың система рәвешендә бара икән, укучы яратып укыйдыр дип саныйм. Һәм иң иң төбе эмоцияләр булса. Ә сезнең геройларыгыз сезнең сорауларга ничек карый? Уңайсыз сораулар бирәсезме сез? Уңайсыз сораулар була ала. Без менә хәтта бер героем белән, Ләйсән Фәйзуллина белән 4 сәгать урынына 6 сәгать эшләдек. Кабан күле. Бу театр артисткасы. Әйе, театр артисткасы. Кабан күлендә без бәхәсләшеп киттек. Хәтта ки бәхәсләшеп революция ясый яздык. Ләкин килешеп туктадык. Һәм ана шундый бәхәсле әңгәмәләр, әлбәттә, геройга кызыграк та. Анда ничек тудың, ничек үстең, кияүгә чыктыңмы, балаң бармы дигән әйбердән инде ялыкты халык, әйме. Ә монда инде сәясигә дә кереп китеп була, фәлсәфәгә дә кереп китеп, әлбәттә, бәхәсле әңгәмә ул журналистка да кызык. Геройга да кызык. Әйе. Вот. Без андый бәхәсле э, әңгәмәләр, әлбәттә, ул безнең урын бәләкәй, э, монда кермәсә дә, без үзе белән бәхәсләшеп, э, шундый тулаем сөйләшү була алып барабыз, әлбәттә. Һәм ул шуңа да бик кызык сезнең белән әңгәмә дип китәләр. Әйтәләр. Әйе, Үзегез турында менә журналист буларак һәм инде хатын-кыз буларак өч сыйфатыгызны, иң күркәм өч сыйфатыгызны әйтеп китә аласызмы? Кызык сорау. Әлбәттә, Сөембикә, ул бит инде Сөембикәдә эшләүче журналистлар, алар камил булырга тиеш, әйме? Дип куелган инде ул. Камил, үзен тота белә торган, сөйләшә, матур итеп сөйләшә белә торган. Һәм Сөембикәдә эшли башлагач та, менә шул ничектер калыпларга кереп, үзең өстендә күп эшләргә туры килде миңа да, чөнки мин моңа хәтле радиода эшләгәч, радиодан да демократичныйрак бит инде, теге иреклерәк кебек. Ә монда өч сыйфат, димәк, тәрбиялелек, мөлаемлык һәм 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 тагын өченчесен киләсе очрашуга килгәндә уйлап килерсез, ярыймы, Чулпан? Без сезгә уңышлар телибез. Әлеге әлегә бәйге дәвам итә һәм алдагы көннәрдә дә шулай катнашырсыз әле. Шулай бит? Амин. Әйе, уңышлар. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар телибез. Сезгә рәхмәт чакыруыгызга. Хәерле көннәр. Без дәвам итәбез. Һәр авылның чишмәсе, я булмаса кизләү, көе кебек табигый су чыганагы бар. Чирмешән районының Әмир авылы чишмәләрен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайткан иде. Көлгәндә дә чишмә кебек чылтырап. Нәкъ татарча тыйнак көлегез, тәнгә-җанга сихәт дәрман биргән чишмәләрнең кадерен белегез. Без Әмир авылының Алачык чишмәсе янында басып торабыз. Әмир авылы кешеләре дә чишмәләрнең кадерен белә, Илдар Юзиев әйткәнчә, әнә күрәсезме, өмә ясап, чишмәне төзекләндереп яталар. Өмә ясап төзекләндерелүче чишмәнең тарихы борынгы заманнардан ук килә. Әлеге урында тимерче алачыгы булган. Чишмәнең исеме дә шуннан килеп чыккандыр, дип фаразлый авыл халкы. Яшь киленнәрнең уңганлыгын сынарга да бер форсат булган ул чишмә. Халык суны да чишмәдән ташыган, кер чайкарга да бирегә килгән. Элек хатын-кызлар кер чайкарга чират тора иде, дип искә ала күргән-белгәннәр. Аны инде нефтяниклар ясаганнар шул 2000 нче елны авыл көненә, авылның 200 еллыгына. Ул инде тузып бетте, буяулары кырылып бетте, искереп бетте, бик ямьсез. Халык кайта да бит шунда төшә, чишмәгә төшә. Шундый, менә мин чишмәнең башында гына торам. Менә миңа оят, менә алар төшәләр дә менәләр. Чөнки матур түгел ул. Без инде хәзер авыл халкы белән килештек тә, баштан чыгып төшеп үләннәрен чаптык, чистарттык. Чишмәнең тирә-юнен буяп җибәргәч, төс кереп китә, әмма 20 ел эчендә күпме су аккан, коры, яңгыры дигәндәй, чишмәнең улагын, басмаларын яңартсаң да әйбәт булыр иде дигән уй килә. Кыз баланы бизәндерәсең дә бит, күлмәге матур түгелме инде, или күлмәк кидерәсең дә бизәнмәгәч, барыбер нәрсәдер җитми. Менә аның кырыйларында ташлар ишелеп беткән инде. Кирпеч, менә күреп торасыз үзегез, батып кирпечне түгәбез хәзер. Инде тоттык та, әйдәгез, тагын бер тапкыр халыкка мөрәҗәгать иттек. Авылдан бит инде чыккан халык күп. Күмәк көч күл күчерә, авылда яшәүчеләр дә, читтәгеләр дә ярдәм итә. Без хәзерге вакытта менә булышырга дип төштек. Бәләкәй генә өмә оештырдылар, әз генә бит инде рәтләделәр чишмә буйларын. Шулай иттереп әзрәк бераз гына булышып дип төштек. Кызым белән килдек. Менә без монда инде уйнап үскән җирләр бу безнең. Уйнап үскән җирләр якын була шул, әмма уеннан уймак чыккан очраклар да аз түгел. Әнәс Талипов ун еллар чамасы элек чишмә буенда уйнап әлеге коега баткан кечкенә кызның гомерен саклап кала. Шуңа күрә саклык чарасын күреп авыл эчендәге коеның авызы каплап куелган. Әмир авылында тагын бер үзенчәлекле чишмә бар. Анысын халык Тансык чишмәсе дип атап йөртә. Авыл кечерәеп булса кирәк, чишмә бераз читтәрәк тә калган. Тансыкның суы кими. Аеруча җәйге эсселәрдә кое эчендә генә калып, чишмә бөтенләй җырламый башлый. Шулай да ял итү өчен әкияти матур урын. Алда әле сезне матур бер җыр көтә. Ә мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне матур уй-фикерләрдә генә башлагыз. Исән-имин булыгыз.